ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп, шатландырып торган, шушы галәмнәрнең хуҗасы һәм тәрбиячесе булган Хак Аллаһы Тәгаләгә булса иде. Һәм түребездән чыккан салават шәрифләр дә сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән атнаның иң хәерле көннәрнең берсенә җыелдык, Раббыбызны зикер итергә, аңа гыйбадәт кылырга дип һәм аны искә төшереп вәгазь сөйләргә. Менә шушы гыйбадәтләребезне, шушы сөйләнәчәк вәгазьләребезне Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылып, шушында хасил булган әҗер савапларны кыямәт көнендә мизаныбызда күреп, сөенешергә Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен. Җәмгыятьтә яшәгәндә адәм баласы үзе генә яши алмый. Ул бер-берсе белән аралашып, бер-берсенә ярдәм итеп, бер-берсенә сүз бирешеп яши. Һәм менә шушы аралашканда да кешенең дәрәҗәсен күтәрә торган, аның намусын үстерә торган иң төп нигез ул да булса ышанычлык. Ышаныч. Һәм менә шушы ышанычлыкны үстерә инде сүзеңдә тору, вәгъдәләрне үтәү. Әмма күрәбез бүгенге көндә кызганычка каршы адәм балалары арасында менә шушы сүздә тору, вәгъдәләрне үтәү бик каты аксый башлады. Әмма Коръәнгә, гомумән динебезгә карасак, бик күп аятларда һәм хәдисләрдә килә шушы әйткән сүзеңдә тору, вәгъдәләрне үтәү ул иманнан дип. Мәсәлән, Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәндә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману" ди, эй иман китерүчеләр ди. Аллаһ Тааля мөрәҗәгать итә иман әһелләренә. Кем Аллаһ Тааляның барлыгына, берлегенә ышанучыларга. Ауфу бил уқуд ди. Эй иман китерүчеләр ди, сез ди килешүләрегезне, биргән вәгъдәләрегезне, төзегән договорларыгызны ди, үтәгез ди. Аллаһы Тәгалә монда әмер итеп әйтә җәмәгать. Инде фарыз була. Әгәр дә син дустыңамы, туганыңамы вәгъдә бирдең икән, эшлим, киләм, булышам дип, Синең өстә инде бурыч була. Һәм әле Алла Субхану ва Тааля тагын да җитдирәк карасын өчен шушы әйткән сүзләренә, биргән вәгъдәләренә Аллаһы Тааля икенче аятта искәртә, сез ди шушы биргән вәгъдәләрегез, әйткән сүзләрегез өчен кыямәт көнендә соралачаксыз ди. Исра сүрәсенең 34 нче аятендә «Ва ауфу бил ахди иннал ахда кана мәс'ула» ди. Сез ди килешүләрегезгә тугры булыгыз ди. Чөнки ди дөреслектә, хаклыкта килешүләрегез хакында ди сез соралачаксыз ди җәмәгать. Менә кемгәдер булса, давай иртәгә эшлибез, киләм дип әйттең икән, һәм килмичә калдың, шалтыратмадың да икән, бу вакытта инде син кыямәт көн син теге кешегә вәгъдә биргән, әмма килмәдең дип Аллаһ Тәгалә сораячак. Һәм тормышта андый мисаллар бик күп. Әле менә бер танышым шалтырата. Ну, яза инде дөресрәге. Безнең бер уртак дус бар инде, шул сүзгә өстен караган инде. Шуны әйтә, тегеңә һаман акыл керми әле, ничә яшь булды ди. Менә тагын бер элемтәгә чыкты да ди. Ите ватта бик каты булышканың инде ди, рәхмәт тә әйтмәгәнем ди, рәхмәт инде сиңа, тегеләй болай ди, матур сүзләргә күмде ди. Әйдә ди, җомгадан соң ди, җыелышып шушы кафеда бер чәй эчеп алыйк әле ди. Митем ярар ди. Ну, эштән генә торам инде, килер микән соң бу дип. Ну, шундый инде бик сүзенә җиңел караучы кеше инде. Һәм әйткән кафега җомгадан соң килеп утырдым ди. Шалтыратмыйм ди специально ди. Бер сәгать үтте ди. Минем инде эш бар иде, чәйләр эчтем, ашадым да китеп бардым ди. Шалтыратып ди, кисәтмәде дә ди. Һәм әле бер сәгать үткәч тә шалтыратып әйтмәде, гафу ит, килә алмадым. Мин үзем дә шалтыратмадым ди. Менә кара, бер Акыл кермәсә, керми икән ди. Теге әйтәләр бит, ана сөте белән кермәсә, тана сөте белән керми дип. Шулай бит. Һәм менә шундый мисаллар бик күп, җәмәгать. Кайбер вакытта үзең дә онытып җибәрәсең шулай бит. Әмма вәгъдәдә тору ул иманыбызның нигезе булып тора. Чөнки Алла субхану ва тааля әле тагын да өстенрәк, тагын да мөһимрәк вәгъдәбез бар, җәмәгать. Ул да булса Аллаһ белән килешүне үтәү. Менә күпләребез аңлап белеп бетермидер. Әмма Аллаһ субхану ва тааля Коръәндә әйтте Нәхл сүрәсенең 91-нче аятендә: "Ва ауфи биаһдиллаһи иза ахадтум" ди. Сез ди Аллаһ белән төзегән килешүне ди үтәгез ди. Ә сорау туа, ә ничек соң Аллаһ белән килешү төзеп була? Нәрсә соң Аллаһ белән килешү? Аллаһ Тәгалә нәрсә таләп итә Нәхл сүрәсендә? Сез Аллаһ белән ике арада булган килешүне ди, үтәгез ди, тугры булыгыз ди. Җәмәгать, менә без Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммад расулуллаһ дип әйткән шәһадәт кәлимәсе Аллаһ белән килешү төзү. Лә илаһ иллаллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дип әйттек икән, Раббым, мин сиңа гына гыйбадәт кылам. Мин килешү төзим синең белән, сиңа гына буйсынам. Сине генә бар нәрсәдән дә өстенрәк яратачакмын. Синнән генә куркачакмын. Синнән генә өмет итәчәкмен. Һәм һәр гамәлемдә дә Раббым бер Аллаһ, синең өчен ихластан шушы гамәлемне, изгелегеңне башкарачакмын. Һәм нинди генә эшкә тотынсам да, Раббым, сиңа тәвәккәллиячәкмен дигән килешү. Мөхәммәд Расулулла килешү төзибез. Эй Раббым, син җибәргән илчегә, син җибәргән пәйгамбәргә иярәчәкмен. Аны каршымда үрнәк итеп алачакмын. Ничек ул гыйбадәт кылды, ничек ул гаиләдә үзен тотты, ничек балалар тәрбияләде, ничек ул сәүдә кылды. Мин шушы пәйгамбәремне байрак итеп алачакмын. Менә ул була безнең Аллаһ белән килешү, җәмәгать. Шуңа күрә килешү адәм балалары белән генә түгел, Раббыбыз белән дә бар. Гөнаһ күбрәк кылган саен хәләл не әзрәк эшләп, күбрәк харам кәсепкә керсә, харам ризыкка кергән саен без шушы килешүне бозабыз. Һәм күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди Нәхл сүрәсендә? Аллаһка биргән килешүләргә ди җиңел карамагыз ди. Һәм әле җәмәгать, менә әйттек бит, иман билгесе дип, шулай бит, безнең татарларда да бит мәкаль бар, шулай бит. Вәгъдә иман дигән. То есть вәгъдә бирдең икән, бу иманның бер билгесе, үтә ди. Вәгъдә кылсаң, вафа кыл ди. Безнең татар халык мәкалендә шулай, вәгъдә бирдең икән, үтә ди. Сүз әйттең икән, әйткән сүз кагылган казык ди, шулай бит. Әйттең икән, син казык кебек нык булырга тиеш, син үтәргә тиешсең. Һәм әле җәмәгать иң куркынычы тагын да шул шунсы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдистә Монсы тагын да куркыта, тагын да безне этәрә сүзләребездә торырга аятул мунафик сәләсә. Мунафик кешенең өч төрле сыйфаты була ди. Ике йөзле кеше, мунафик. Бер төрле сөйли, икенче төрле эшли. Мунафик бик куркыныч. сыйфат. Аллаһ Тәгалә барчабызда ул сыйфаттан сакласын безне. Шуның берсе ди, иза хаддаса кәзәбә ди. Әгәр дә сөйли башлый икән, ялганнарга тотына ди. Ягъни бик сирәк кенә дөресен сөйли. Һәр өченче сүзе ялган. Һәм икенчесе иза вәгада әхләфә ди. Вәгъдә бирә икән ди, үтәми ди. Вәгъдәсендә тормый. Өченчесе ди, ва иза тумина хана. Ышанып берәр нәрсә тапшырасың икән аңа ди. Берәр эшме анда, берәр әманәтме илтеп куя әле, алып барып куя әле, шуны эшләле дип, ул аны ди, эшләми ди. Әманәтне шул ахырына хәтлек җиткерми ди. Шуңа күрә җәмәгать менә бу монафиклык сыйфатыннан арынсак кына һәм әле кайбер риваяттә килә, хәтта ди ва инсама ва салла за'ан аннаху муслим, хәтта ураза тотып намаз намаз укыса да ди, һәм үзен мусульманга санап йөрсә дә ди. Шуңа күрә менә бу күрсәтә, ураза тотып намаз укып та шушы сыйфат керергә мөмкин икән. Һәм менә моннан арынырга кирәк. Һәм ни өчен соң кеше менә вәгъдәләрендә тормый? Ни өчен ул әйткәнен үтәми? Бу җәмәгать берничә инде сәбәбе бар. Җаваплылыкны аңламый. Нинди зур җаваплылык Аллаһ каршында һәм кеше хакында. Ул аңлап бетерми, кыямәт көнендә шушы биргән вәгъдәсе өчен, әйткән сүзе өчен җавап тотачак. Ул аны аңлап бетерми, ахырына хәтлек төшенеп бетми. Һәм икенчесе җәмәгать вакытны дөрес бәяләмәү. Син әйтәсең икән, шушы вакытка киләм, шушы вакытка эшлим дип, мәсәлән, шушы товар кирәк дисең, әгәр дә син сәүдәгәр, ярар, иртәгә алып кайтып бирәм. Әмма син аңлап бетермисең, иртәгә берничек тә өлгертә алмыйсың. Барасың, пока әле складта товар бармы, шулай бит алып. Шуңа күрә әйдә дөресне, дөрес вакытны дөрес бәяләргә, дөрес әйтергә кирәк. Мин барып карыйм иртәгә, карыйм, булса алып кайтырмын, вәгъдә бирмим. Һәм җиңел караш. Җиңел караш һәм үз файдаңны өстенрәк кую кешеләрнекенә караганда. Ә ярар, нәрсә инде бүген алып кайтмасам, ярар, бүген килмәсәм, нәрсә инде дип, үзеңнең шушы биргән сүзләреңә җиңел караш. Һәм җәмәгать менә сүздә торыр өчен, вәгъдәләрне үтәр өчен иң җиңел ысул, ысул артык вәгъдә бирмәскә. Әй, ярар дип түгел, вәгъдә бирмим. Вәгъдә бирмим, эшләп карармын, әмма өмет итмә. Һәм нәрсәдер бирсә дә теге вәгъдә бирергә, килешү төзергә туры килә икән, инде үз мөмкинлекләреңне үлчәргә кирәк. Булдыра аламмы? Чынлап та шушы вакытка өлгертәмме? Һәм инде Вәгъдә бозыла икән, алдан шалтыратып хәбәр итергә. Мин шушы вакытка килеп бетә алмыйм. Мин товарны алып кайтып җиткерә алмыйм. Мин эшне бирелгән срокта эшләп бетерә алмыйм, чөнки минем шундый-шундый сәбәпләр. Һәм сәбәпне дә аңлатырга кирәк, чөнки кеше яхшырак аңлый сине, әгәр дә син сәбәпне аңлатсаң. Мин булдыра алмыйм дип кенә әйтсәң, сиңа кеше инде ышаныч бетә. Әгәр дә менә шундый-шундый ЧПлар чыкты әле, форс-мажор чыкты, якыным авыртып китте, анда теге э, миңа вәгъдә биргән кеше үзе сүзендә тормады дип сәбәбен аңлатсаң, кеше инде сиңа икенчерәк карый, чем сәбәпсез генә булмыйга караганда. Шуңа күрә җәмәгать менә бу вәгъдәләрне үтәү гади генә әдәп түгел, ә иманның бер билгесе. Кешелеклек сыйфаты. Шуңа күрә сүзебез ул безнең йөзебез. Нәрсә әйтәбез, уйлап әйтик, вәгъдә бирдек икән, үтәргә тырышыйк. Чөнки белик, беренчедән, Аллаһ җавапка тартачак кыямәт көндә. Икенчедән, намусыбыз пычраначак. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тааля барчабызга да тәүфик һидәят бирсен ие, әйткән сүзләребезгә тугры булырга, Сөйләгән сүзләребез дөрес, хаклык белән сөйләнергә, вәгъдә бирдек икән, үтәргә тырышыйк, әманәтне тапшырдылар икән, ахырга хәтлек аны э, үтик. Алла субхана ва тааля барчабызга да шундый ныклы иманнар насыйп әйләсен. Акулю каули хаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин фа иннаху вал гафурur рахим.